أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته хөрмәтле Хозыр ТВ тамашачылары. Эфирда имамның сыдык дигән тапшыру сездән килеп биришкән сорауларга шушы студияда имамнарыбыз, остазларыбыз, мөхтәсибләребез, казыйларыбыз белән дип әйтсәк әле таба торган тапшыру. Инде бүгенге тапшыруга килгәндә, чыннан да бүген бездә кунакта казый да, мөхтәсиб тә, ягъни Яшел Үзән районының мөхтәсибе, шулай ук безнең Төньяк Көнбатышның казые да булып тора, Абдулхамид хәзрәт Зиннатуллин. Абдулхамид хәзрәт, ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Ва алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Инде Аллаһ Тәгаләгә дә безгә дә тел ачкычлары биреп, шушы безнең кадерле тамашачылардан килгән сорауларга җавап табарга тырышырга насыйп итсә иде. Амин, амин. Хәзрәт, инде шушындый сорау килеп биришкән. Кай вакыт кешенең кәефен төшермәс өчен аның кызык булмаган сүзеннән дә көлеп куясын. Бала ярыймы эшләргә? Әлбәттә, инде мөмкин кадәр без ислам динендә Пәйгамбәрimiz Рәсул Әкрәм саллаллаһу алейхи ва саллям мусульманнар бер-берләренә кардәш туган дигән Коръән Кәримендә дә әл-муъминуна ихватул муъмин, муъмин бәндәләр алар бер-берләренә туган кардәшләр диде. Шуңа күрә дә туган кардәшлек рәвешендә бер-беребезгә булган хөрмәт карашларыбыз белән һәр вакытта да яшәргә кирәк, бер-беребезгә җылы мөнәсәбәттә булырга кирәк. Мөмкин кадәр кешенең ниндидер хәтта булган кимчелеге булса да, аның инде тышкы гәүдәсендәме, киемендәме, я инде аның нинди булса да гаепләре сөйләвендә булса да, без инде әлбәттә андый нәрсәләргә игътибар итмәскә тырышырга кирәк. Чөнки кешегә уңайсызлык, ниндидер үзенең кимчелекләрен табып, әйтик танып, ул инде үзенә карата кимсетү дигән фикерләре, хисләре булмасын. Тырышырга кирәк инде һәрбер кешеләргә үзебезнең һәрбер аралашуда, сөйләгән сүзләребездә дә шатландыру максатыбыз белән сүзебез бүләк булып торсын. Чөнки һәрбер яхшы сүз ул садака диде Пәйгамбәрimiz Рәсул Әкрәм саллаллаһу алейхи ва саллям. Садака, чөнки ул ничек, әгәр дә кешенең күңеленә ул дава, шифа булып синең сүзең урнаша торган булса, әгәр ул агу булып урнашса, ниндидер аның өстеннән көлепме, аны кимсетепме, аны күңеленә ниндидер әйтик инде җәрәхәт салыпмы, ачу китерепме, ул инде садака булмый инде, ул дошманлык китерүгә бер сәбәп кенә була. Менә шуңа күрә дә ул синең сүзеңне инде кабул итми, ул сиңа үпкәләп, синнән читләшүгә, җирак булуга сәбәп итә торган була. Шуңа күрә дә мөмкин кадәр без инде мусульман шундый хикмәтле дә булырга кирәк. Һәрбер хикмәт ул инде тормышта син кешегә инде тынычлык, сәламәт булуына сәбәпләр китерәсең. Пәйгамбәрimiz Рәсул Әкрәм саллаллаһу алейхи ва саллям да әйтте: "Әл-муслиму ман салима ал-муслимуна мин лисаниhi ва ядиhi." Мусульман башка мусульманнарга ул үзенең теле белән дә дава, шифа, сәламәтлек китерә, сәламәт була ул кеше, һәм инде кулы белән дә яхшылык, изгелек аңар ирештерә торган була. Менә шуның өчен без инде бу турыда шундый әдәпләребезне игътибарда тоту, һәрвакыт кардәшлегебезне югалтмаска тырышырга кирәк. Инде алдагы сорау, була шундый вакытлар, кай вакыт дөньядагы бөтен нәрсә дә сиңа каршы кебек тоела. Андый чакта сабыр буласы урынга киресенчә кабынып китүчәнгә әйләнеп куясың. Үз хәлеңне тагын да кискенләштерәсең. Мондый чиракта нәрсә эшләргә кирәк? Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әлбәттә инде мусульман кешесенең иң зур матур үзенең сыйфаты бар. Пәйгамбәрimiz Рәсул Әкрәм саллаллаһу алейхи ва саллям да әйтте: "Кайчан мөмин мусульманга ниндидер авыр сынау килсә, ул әлбәттә сабыр итә торган була. Һәм инде әгәр дә шатлык килә торган булса, ул Аллаһ Тәгаләгә шөкранә кыла торган була. Бу әлбәттә Аллаһ Тәгаләнең ниндидер бер сынавы, һәр вакытта Аллаһдан икәнлеген онытмаска кирәк. Аллаһ Тәгалә миңа моны нәрсәгәдер биргән, ягъни бу турыда мин үземнең кимчелекләремнең барлыгы турында уйлап үтим әле. Нәрсәдер үземдә дә гаеп бардыр. Чөнки миңа бөтен дөнья миңа каршырак тора. Миңа
минем ниндидер әйтик эшләремә я сыйфатыма миңа ниндидер яңа тискәрелек күрсәтә дип, без инде бу турыда үзебезне үлчик. Нәрсәдән башларга, аны төзәтергә, шуңа күрә дә үзеңнән башларга туры килер. Менә шуның өчен иң беренче Аллаһ Тәгаләдән сорарга кирәк. Эй Раббым, минем хаталарым, гаепләрем булса гафу ит инде. Дөрестән дә мин адәм баласы булгач хатасыз түгел. Һәм инде икенчедән инде эшләремнең киләчәген хәерле кыл, кешеләргә мине үлфәтле, мәхәббәтле күрсәт дип Аллаһдан сорарга кирәк. Чөнки кешеләр арасында үлфәт, мәхәббәтле булу да ул Аллаһ Тәгаләнең бирүе белән. Менә безнең кешеләр арасында дөрес итеп эшли белү, җәмгыять белән аралашканда үзеңне дөрес итеп таныта белү, ул үзенә карата бик күп кагыйдәләрне ала. Шуңа күрә дә андый җылы мөнәсәбәтләрдә безнең өчен инде тиешле белмәгәннәребезне галимнәрдән сорарга кирәк. Нидән икән мондый минем мөшкиллекләр барлыкка килде икән дип. Икенчедән инде үзебезнең гыйлем дәрәҗәләребезне үстерергә кирәк. Әйтик, үзебездә дә бик надан ук түбән итеп күрсәтмәс өчен инде. Шулай. Һәм инде безнегә Аллаһ Тәгаләгә булган гыйбадәтләребездә дә генә кирәк арттырыргадыр. Чөнки һәр сынау килә ниндидер Аллаһка якын булуга гыйбадәт кылуны Аллаһ Тәгалә таләп итү белән, сорау белән. Бәндә мин сиңа сынау бирдем, миңа күбрәк гыйбадәт кыл. Менә нәфил намазлары укып ал. Чөнки син сынау астында Аллаһка якынайсаң, күбрәк адым атласаң, Аллаһ Тәгалә сиңа әйтик инде Пәйгамбәрбез Рәсул Әкрәм саллаллаһу алейһи әйткәнчә, bir siyem kadar, bir uç kadar atlasan, Allah Teala sana siyem kadar yakınırak bulur. Bir siyem kadar yakınırak bulsan, Allah Teala bir adım kadar sana yakınırak bulur. Sen jiyev Allah'a karşı varsan, Allah Teala sana jigirip gelir. Peygamberimiz Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şulay deyip aytdı. Yani ne olsa da biz Allah'a yakın bulurduq, bizning yaxşılığımız, izgiligimiz bulurga tiyişli. Şuna göre de Kur'an-ı Kerim'inde de innel hasenat yuzhibnes seyyiat. Sizin yaxşılıklarınız gına sizin hatalarınızı, kimçiliklerini, gaybizlerini yok eteyecek dedi. Nindidir yaxşılıklar işlerge gerek bula. Çünkü biz Allah'ın sınav astında. Şuna göre de Peygamberimiz Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem aytkancha inne rahmetallahi sabaqat azabi, bu hadis kudusi Allah Teala'nın bir rahmeti gazabına qaraganda aldaraqtır. Yani Allah'ın rahmetine ümit etip nindidir hareketler gerek bulatıramalı. Allah bilsin. Hemen indi iki türlü şunday sınav deb aytganda birsi sınav, birsi gazap kelirge mümkün. Qoyan аңларга bu sena sınav mı ikanin, әллә инде bu sena gazap mı ikanin, bir türlü günahlar arkasında mesela. Eyye. Her нәрсә дә Allah Teala'nın gazabı kilsə də, yani nindigine bulsa da gazap degəndə də indi adam balasının dünyadağı nindigine ağırlıq, biz onu umumi bu Allah'ın gazabı deyip aytırga bizge hakkımız da yok. Çünkü biz hələ ahiretke barmağın gazapqa. Dünya ol bərber nindigine ağırlıq berildiyken bizning gayiplərimiz bulğan arkasında, bizning günahlarımız bulu arkasında. Ol gazap da degəndə də ol bizge de sınav da. Allah Teala şuna imanğa qaytqan, tövbələr qılğan, həm indi Allah Teala'nın yolunda izgiliklərə, işlərə kirişkən kişiyə bu Allah Teala'nın rəhməti də bula. Çünki tege bit aytila bitinde ağırlıq verməyişi kişi jеңillikə də erişə almıyor. Ya ise kişiyə aytik indi Allah Teala Kur'an-ı Kerim'inde de ayta Bismillahirrahmanirrahim. Ma kana Allahu Bismillahirrahmanirrahim. Mene yarar manasını aytam indi. Allah Teala ayta bir xalqlarga diye biz diye gazap jiberir bulmadık diye. Lakin gazap jiberirlik bulmadık. Eğer ol halklar arasında Allah'ın dinine
әгәр дә чакыручылар булганда, без ул халыкларга газапны җибәрмибез диде. Бу бер мәсьәлә. Икенчедән, Пәйгамбәрimiz Расул Әкрәм саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә, менә إذا أراد الله بقوم خيرا ابتلاهم أجر بر خلق الله تعالى خير نتلاسة بلا جبرر ديده الله تعالى بر خلق خير نتلاسة بلا جبرر نسأ ديگن söz yani bela jibergende kişi ağırlık kelgeçkini Allah'ını tanıy başlıyor. Allah'a yakınaya başlıyor. Allah Teala'ga ol indi aytiginde özünün hataların anlap tövbe de kıla. Ol indi özünün tırmışın düzete başlıyor. Elbette rahat çakta kişi anıta Allah'ını. Şuna göre Kur'an'da da Allah Teala ayta, eğer de biz de nimetini keng etip Adem balasına versek, lebagav diye, ol diye aza başlıyor dedi. Adem balası aza baylıkka şunganda. Adem balası Allah'ını anıta. Şuna göre de Allah Teala bizge nindidir ağırlık verdiyken, bu Allah'ın rahmeti deyip de karıga gerek. Şunun içinde, inşallah her kişi zamanına karata şunday ağır tırmışka eriştiyken, Allah'ın köplerin karasın, Allah köpçiliğe, lekin Allah bilen yaşayanlar, Allah Teala'ga ibadet kılıp, zikir kılıp, ağır zaman Allah için mümkünçilik berdi dinge kaytırga. Biz hazır erkinlikке eriştik, bizim halkımız dinni taşlap bara indi. Din kerek tugul diye, akşam diye, kısa tulu akşam diye, min Allah'a muhtaç tugul diye, ana tege fakirler diye, ağırlar diye, Allah'a muhtaç, Allah namazı kılsınlar diye. Mina gıibadet taklası yok, benim bütün nese var diye. Min şundi akıllı şep kişi, min bütün sımboldur alam diye. Min Allah'a muhtaç tugul. Mina Adem balasının şundi tekebbürlüğü, ol azdıra ana. Ne şundi? Hürmetli tamaşaçılarımız, indi alğatta davam etəbiz. İşlərimiz umumi başlasa, qara tasma palasa başlandı diyerge yaratabız. Aq hem qara tasma palasalar dinde alar barmı deyip soraq bergenler. Mene ol indi bizning aytik indi xalqımızda bulgan nindidir aytik indi xurafatlarga qaraydı. Ol andi qara məşuzdımı palasalar degen şekilli andi narsalar yo'q ol. Ol narsa bir söz aytmagına umumi ravishda biz endi o'zimizni unutmasqa kerak. Biz Allah Teala'nın yer yüzünde sınavasında yaşaganligimizni. Şuna göre de bu sınavlarda bütünisi de yaxshigina bo'lib turmas endi. Her vakitte de eğer biz uzgan turmushqa qarasak, atiyenilerinin zamanları 20-ci asır devirlerin nindigine ağırlıklar kişirmegenler aytiginde iki türlü soğuşları da öttü, revolütsiyası da buldu, açlıkları da buldu, dinni meskaralav kimisi da buldu. Şuşul aytıp kolxozlar iyiştirgan vakitte de köp mü baylarını yokka çıkardılar. Nindigine tamaşalar ötmedi, başından ötmedi. Mine bularını bit uylap karasan, bizning anda palasalar turunda uylarga da o'rin yo'q. Olarda yaqtıkınları bir ez bulgandır indi. Rekine alar indi bärbi şıdap, sabır etip, tüzüp, tırışkanlar, milletin de, tilin de joğaltmagan, dinin de joğaltmagan, bärbir din mine şulardan saklanıp kaldı bit bugungi kunga, bizge taraldı. Allah'a şükür. Yani andi narsalarga biz nindidir hurafatlarga ışanıp tige, barısı da Allah'ın sınavı. Çünkü Allah Teala bizge şu takdirini yazgan indi. Dünyada nindigine ağırlıklarını ötkeresi var. Nindigine sınavlar ötesi olsa takdirde yazılgan indi. Ne şularını ötmişi, derisini ötmişi biz öyle dünyadan kit almayız. Şuna göre de biz indi kimdir gayipli bolgan deyip de aytib bitirge de alayık yaramıyor. Mene kurşu gayipli onun arkasında mena şunday ağırlık keldi. Ya devletimizde şunday mene şunday bizden indi biz baxitsiz deyip. Yani Allah Teala'nın qaysı yerde yaşasak da onun takdiri de var. Onun sınavı bilen ötkerilesi dersler de var. Mene Peygamberimizin şunday hadisin çıkan var. Bir gün sana karşı olsa bir gün senin için degen. Mene bunun şey anlarga. Şu sınavlar bilen beyle bindiler. Bir kişi bir gün sana
Bir көн синең эшең, бер көн сиңа уже каршы. Ягъни бер көндә синең эшең бара кебек, бер көндә синең эшең килеп чыкмаска мөмкин. Ул бит инде без бер нәрсәгә дә теге аныклап теге гарантия бирә алмыйбыз инде. Иртәгә нәрсә буласын да, чөнки без белмибез. Аллаһ Тәала безгә бит инде Коръән Кәримендә дә аят кәримәсе белән дә әйтә: "Ва ма тадри нафсун ма таксибу гадан", адам баласы белми иртәгә нәрсәгә кәсепкә керешүне, нинди кәсепкә керешүне, нинди эшләр башкаруына адам баласы барсын да белмиде. Чөнки нәрсәдән аның ризыгы, нәрсәдән акча табуы да, нинди эшкә ирешү, ягъни аның эше киләнгән булса да, ләкин нинди рәвештә ул эш аңа килеп чыгуы без белмибез. Файдагамы, уңайгамы, зарарга да адам баласына билгеле түгел. Ва ма тадри нафсун би ай ардин тамут, һәм адам баласы белми кайсы җирдә үзенең үләчәгендә. Иртәгә барысында Алла сакласын, кайдыр юлда машина бәреп китүе мөмкин, я нинди булса да шир тиюе мөмкин. Нәрсә булса да адам баласы белми. Шуңа күрә дә без инде менә эшкә бармаган булсам, бу бәләгә юлыкмас идем, я нәрсә дип әйтеп булмый инде. Нишлисең, әгәр дә Аллаһ Тәала тәкъдирендә, язмышта нәрсәдер куелган икән, инде адам баласы шуны күрергә туры килә. Шуның өчен дә бер кемнән дә гаепләп тә булмый. Менә шул безнең иң мөһим алтын нәрсә ул сабырлык инде. Һәр нәрсәдә Аллаһ Тәала биргән узгыч эшләр булсын, бүген көн караңгы икән, иртәгә яктырып китәр, эшләр матурланып китәр дип өмет белән яшәргә. Насыйп булсын. Тагын шундый бер бу темага инде кагылышлы бер сорау. Кайчакларда хәзрәтләребезгә киләләр кешеләр һәм әйтәләр: "Хәзрәт, менә күз тиде бу гаяле, эшем уңмый башлады. Каягына башында эшең уңмый, тагын нәрсә, теге карап аласа башланды" дип әйтәләр дә инде күз тиде бу гайдиләр. Менә моны ничек аңлатып була? Күз тию өчен дә кешенең эшенә тәэсир ясый аламы? Ну, ләкин инде күз тию дигән нәрсә бар инде, ул үзе бар. Әлбәттә, безнең тормышта хәзер инде төрлесе дә булуы мөмкин. Ләкин инде күз тиде дип инде кемгәдер хәзрәтләргә барып эшкертеп кайту да иң беренче үзеңнең иманың төзеп булырга тиешле. Ул эшкертергә эшкертүче кеше үзенең иманын тикшерсен. Чөнки нинди генә паласа, нәрсә генә булса да, ул бит сынау булып килгән икән, бушка гына түгел. Ягъни тагын да шул без әйткәнчә Аллага якынрак булу өчен сәбәп, муллага барырга Алла Тәала миңа кушты икән. Шират җитте. Муллага баргач, муллаңар матур сүзләр сөйли инде. Син, кардәшем, менә шулай эшеңне, тормышың шулай җиткер. Син менә миңа алдыма килдең бит, Алла Тәала сине җибәрде ди. Менә хәзер сиңа мин сөйлим әле сиңа тормышыңны. Синең кимчелекләреңне дә, яхшы якларыңны. Менә Алла Тәала кара, ничек аны муллага юлын ача, юлын җибәрә. Ул барып мулладан матур сүзләр ишетә. Кара, үземне дә шул белеш онытып җибәргәнмен. Кирәк кагыйдәләрне исәпкә алмаганмын дип, ул үзенә файдалы эрешап кайта. Менә һәр нәрсәдә хикмәт бар. Шуңа күрә дә менә шушындый эшләрдә Алла Тәала бер кешегә һәрбер сина хәерне тели. Хәерне тели. Менә муллага бардымы, ул хәерне табар Алла бисә. Эшкертү дә бар, ягәр кайсы кешеләр авыруга сабыша, төрле нәрсә була. Эшкертәбез, эшкерәбез дә. Кеше дава таба, сәламәтләнә. Әлхәмдүлилләh, сәламәтләнә. Аллага шөкер, аякка баса. Без әйтәбез, эшкерткәндә син Аллага ышанмасаң файда юк. Аллага ышанмаганнарга без хәтта укымыйбыз да дип әйтәбез. Иманың төзек булсын, Аллага ышануың дөрес булсын, дингә, мусульман итеп үзеңне танып яшә, исламдагы булган матур гамәлләрне җитештерергә тырыш, бурычларны, Аллаһ Тәала кушкан эшләрне үтәргә тырыш. Менә шул вакытта сиңа Алла Тәала ярдәмче булыр, эшкергәннәрбез файда булыр. Дип шайтып аңар киңәшләр күп төрле бирәбез инде. Менә ул иншалла файда бирер. Иншалла шабысында инде. Искә төшерәбез, хөрмәтле Хәзрәт тамашачылары, эфирда Имам Насыйрик дигән тапшыру бара. Бүген бездә кунакта Яшел Үзән районының мөхтәсибе, Төньяк Көнбатыш казые Абделхамид хәзрәт Зиннатуллин. Хәзрәт, инде алга таба дәвам итәбез. Шундый сорау җибәргәннәр, хушбуемның составында ислам динендә тыелган компонентлар бар.
исе ошый, шуңа күрә алам, кулланам бу хушбуйны. Спирт булса да, эчми бит мин аны дип кенә уйлап куям инде ди. Чынлыкта нинди хушбуйларны кулланырга ярый, ә ниндиләрен ярамый аңлатып китмәссезме? Бисмиллахир-рахманир-рахим. Шул бүгенге көн безнең инде әйтик базар системасы дип әйтәбез инде, төрле илләрдән төрле булган товарлар да кайта инде. Безнең бүгенге көндә гомуми бу мәсьәләләрдә хушбуйлар белән куллану мөмкинчелекләре хәзер инде бик иркенәйде. Хәтта инде Арабстаннан кайткан майлар да бар, исле майлар да бар инде. Шуңа күрә шулай ук безнең инде кайбер инде бик теге Европадан да төрле исле майлар белән кулланыш бар. Шуңа күрә дә исле май, әгәр дә инде аның нинди булса да танылган фирмалар булганда инде теге элекеге теге адиколоннар түгел инде безнең теге шифрлама ниндидер исеме. Хәзерге бик матур, әгәр дә без аны спирт белән кулланган дәрәҗәдә дә ниндидер спирт күпмедер микътарда әгәр дә аның эчтәлегендә кулланыла икән, спирт дигән нәрсә бит гомуми шулай аңларга кирәк. Әлбәттә аны эчәргә ярамый. Эшу өчен, чөнки ул безнең әйтик инде алкоголь дип әйтәбез инде, адәм баласының акылын, аңын ала торган була. Шуңа күрә дә ул нәрсә дә харам катгый рәвештә. Ләкин безнең инде бүгенге көндә спирт бит инде медицинада да күп кулланыла. Безнең хәзер төрле булган медицинаның әйтик инде препаратлар анда нинди булса да әйтик инде дарулар да, әгәр дә алар инде җәрәхәтне басыр өчен я аның белән теге таблеткалар да ниндидер дарулар чыгарыла икән, ул мәсьәләләрдә без ниндидер шөбһәләнү дигән нәрсәләр юк. Чөнки менә тыштан инде әйтик инде шундый үләннәр белән кушылган ниләрне дә өстеңә тәнеңгә ябу инде әйтик җылылык өчен нәрсә дип әйтәбез бит. Шуны шикелле спирт мәсьәләсендә аны дөрес кулланышы белән әгәр дә без тиешле медицинада дәвалану рәвешендә кулланабыз икән, һәм хушбуйларда да инде без әгәр дә аның микъдары бик әз, андый нәрсәдә дә безнең киемебезгә нәҗис нәрсә урнаша дип, тәнебезгә нәҗис урнаша дип әйтергә кирәк түгел. Алар барысы да эшеп китә торган һавага нәрсәләр, ул без андый шитерлекләргә ягъни басым ясап, ниндидер бәхәсләр мөселманнар арасында әйтик инде кара каршы булган сүзләр кабартмыйбыз да. Менә ләкин инде менә бу шит илдән кайткан карыйбыз, әгәр ул дөрестән дә үзенә карата бәяле дә шундый фирмадан да чыгарылган нәрсәләрдә куллансыннар, бер нинди дә зиян аңар дәлил китергә урын юк. Менә гомуми спиртка гына бәйләнгән вакытта да спирт дигән нәрсә ничек кулланасың? Спиртны аны инде теге төрле микроблардан да, менә хирургларның да бөтен приборлары, әйтик бөтен җиһазлары шуның белән паклана, чистартыла. Ягъни ул нәрсә Алла Тәгалә безгә аны биргән шундый махсус үзенә карата тиешле урынга. Шуңа күрә дә һәр нәрсәдә теге менә без инде иң мөһим нәрсә менә шушы исерткеч итеп куллану булмасын. Аның әгәр дә исерткеч ниятен белән син бер тамчысы да харам дигән. Бер тамчысы да харам, әгәр шуның белән куллану. Менә кайберләре инде теге менә теге 50 грамм салсам дава итеп эчсәм ярыймы ди. Ничек инде дава булсын 50 грамм инде ул сиңа бит эшеңә теге нинди дава итеп карыйсың син. Ул бит теге исереккә бәлки ул күнеккән инде, ләкин ул харам барбер таныла. Андый нәрсәләр белән даваланды. Бүтән төрле Аллаһка шөкер безгә даваланырлык бар, Аллаһка шөкер шушы дарулар, шулар белән тиешле дәрәҗәдә кулланырга кирәк. Менә шуны без һәр вакытта ислам айлар һәр кеше үз ихтиярында аннары әйтәсем килә. Менә бүгенге көндә ул Европаның духилары, ислам айлары алар бәяле дә. Менә Гарәбстанда күпләре куллана, мөселманнар бик әйбәт. Шуңа күрә нинди уңай һәр кеше үзе сайлый инде. Ул мәсьәләләрдә теге без инде бүген аптыраулык та юк. Кеше теге менә шуңар ихтияҗлы да түгел хәзер. Менә фәлән
Мин ислимайга мохтаҗ, мин шуны кирәк, но ул миңа дөрес түгел дип тә әйтергә дә алай итеп кирәк түгел. Үзебезгә ниндидер авырлык алырга ия. Шуның өчен дә Аллаһка шөкер, төрлесеннән куллансак та була. Менә хатын-кызларга өйләреннән хушбуй сибеп чыгара ярамый дип кагыйдә ишеткән бар. Бу шулаймы, дөресме? Менә инде исламай белән гомуми рәвештә ул өйдә куллана. Инде хатын-кыз әлбәттә инде ире өчен, гаилә тормышында мөмкин. Чөнки хатын-кызның бер җиһазы да инде ул теге исламай, матур итеп, матур исләр аннан килеп торса. Дөрестән дә инде ансы бар инде. Урамга чыкканда, каядыр ирләр арасында җиргәндә, ул исламай аны игътибарга үзенә җәлеп иттермәсен бүтән ирләрне. Ансы бар. Чөнки тагын да җәмгыять арасында хатын-кызның да менә шушындый үзенә аерым әдәби булган, намуслы булган шундый кагыйдәләр бар. Шуларны без исәптә тотарга кирәк. Чөнки шуларны да исәпкә тотмасак, хатын-кызда кимчелекле, гөнаһлы булуы мөмкин. Шуңа күрә дә андый нәрсәләрдә чит ирләр арасында җиргәндә сиңа ниндидер шул исламайыңга кызыгып синең артыннан йөри башласа, сине кызыктыра башласа, ягъни син үзеңнең шул исламай аркасында кемнедер гөнаһны ясау мөмкин, үзең дә гөнаһлы булуы мөмкин. Менә шуңа күрә дә бу мәсьәләләрдә хатын-кызлар инде мөмкин кадәр инде менә хатын-кызлар мәҗлесе була инде кай вакыт. Ирләр арасында түгел, алар дини мәҗлескә баралар. Анда сөртсәләр дә ярый инде. Хатын-кызлар арасында матур исламай килеп торса, инде каядыр чит ирләр арасында эшләгән вакытта моның өчен бераз инде исламай килеп тормаса да нишисең, ягъни беркем дә гаеп итми сине. Ләкин бүген тормыш бит шулай. Безнең хатын-кызлар төрле җирдә, төрле өлкәдә эшлиләр. Медицинада да, укытучылыкта да, менә завод оешмаларында төрле җирдә эшли. Хәзер без хатын-кыз бүген тормыш шундый безнең. Без үзебез шулай тәрбияләп үстергәнбез хатын-кызны. Без бөтен җәмгыятебез безнең шундый. Без инде шундый яшәеш тормышның ниндидер кагыйдәләрен бәлки җитештермәгәнбездер инде. Шуңа күрә беркемне гаеп итәргә хакы юк. Ягъни менә бу мәсьәләдә ирләр арасында бер төрле итеп үзеңне тот, хатыннар арасында икенче төрле итеп. Менә шуны исәпкә алырга кирәк. Менә бу спирт дигәннән инде коронавирус вакытында бөтенебез дә кулларыбызга рәхәтләнеп сөртеп гелләр сөрттек бит инде спиртлы бетсен дип беркем дә бит карап тормады. Бердә шатлана бөтенесе ширдән кытылам дип, авыру тимәсен дип. Менә шул мәсьәләдән бер сорау да бар безнең килеп ирешкән. Күп кешедән ишетәм, коронавирус бер-береңә кунакка йөрүне туктатты. Менә шул заманнарда булган вакытларда. Туганлыкны, дуслыкны үзгән кебек тоелды. Кеше өенә ияләшә төште, үз өенә инде. Кунакка йөрүшләр бетте. Бу нинди галәмәт микән? Туганлыкны бу заманда ничек саклап калырга, хәзрәт дигән сорау килгән менә. Шулай. Менә тормыш заман шундый авырлык килгәндә дөрестән дә Алла Тәгаләнең бер хәвефләре килә. Әүвәлдән дә электә шундый зәхмәтле, шундый әйтик инде менә шундый шир авырулар да килгән инде. Җыгышлы авырулар элекке вакытта да. Шуңа күрә Пәйгамбәрimiz җөрмәскә кушкан инде. Бер җирдән икенче җиргә, бер авылдан икенче авылга андый вакытта бик җөрмәскә кушкан, рөхсәт итмәгән. Чөнки кеше бүтәннәрне әйтик инде җыгышлы авыру белән аларны ширле ясарга сәбәп булмасын, гаепле булмасын өчен. Һәр нәрсә Алла Тәгаләнең бу сынавында инде, нишисең. Ләкин безгә аңа карап ул ишраклыгына булды ул безнең авырулар. Менә хәзер әлхәмдүлилләh инде коронавирус дигән бу авырулар да Аллаһка шөкер басылды диергә була инде. Бик сирәк чиракта гына бар әле. Инде бүгенге көн хәзер инде тагын үзебезнең иске матур тормыш киенә үзебезне куярга кирәк. Туганнар белән аралашырга, мәҗлесләр үткәрергә. Менә Алла белсә, Рамазан шәриф айыбыз җитә, ифтарлар, матур гына иштырырга, бәйрәм итәргә. Рамазан айы тулысы инде буе белән шушындый матур табыннар әзерләргә. Әлбәттә,
Безнең өчен динебез бар әле, әлхәмдүлилләh. Динле булган кеше ул туганын да югалтмый, достын да югалтмый. Менә динсез кешенең эше харап. Динсез булган кешенең һәр вакыт максаты, күңеле, хыялы, шат, акча табу да дөнья белән шөгыльләнү. Дөнья шөгыле белән генә яшәп, кеше үзенең баласын да онытты, үзенең аныгына да инде аны кадәр игътибар юк. Һәм дә туганнар белән дә аралашмауга бер сәбәп. Һәм инде бүгенге көн интернетта, телефонда, телевидениедә, ягъни бөтен нәрсә кешене бәйләп шылгап алды. Шуның өчен дә без хәзер инде менә диндә булган кешеләр алар никадәр булса да мондый тормыш кагыйдәнең бу тәртипләрен аны бер истәптә алып, туганы белән дә аралаша, хәлен дә белә, җирешә дә инде. Менә безгә бүгенге көн әйтик, үзебезнең иң изге эшләребезне югалтмаска кирәк. Пәйгамбәрimiz Рәсул Әкрәм саллаллаһу алейхи ва сәллям дә шуңа күрә дә безгә туганлык җепләрегезне измәгез дигән. Чөнки туганлык җепләрегезне измәсәгез, рәхим шәфкать бер-берегезгә кылсагыз, ягъни ул вакытта кеше иншалла бай яшәр. Байлык әнә шул туганнар белән бергә булу. Туганлык җепләре җуа. Ул фәкыйрлек кешеләрнең ул әнә шул бер-беренә саран булуы, бер-берләренә мәрхәмәтсез булуы, ачулы булуы, хисетле булуы. Менә ул фәкыйрлеккә китерә дигән. Менә бүген бик күп бай яшитергән ирле хатынны ялгыз яшәүчеләр бар. Иләре тулган әйбер, барысы да бар. Иләренә туганы да килми, балалар да күренми, аныклар да күренми, ялгыз яшиләр. Ялгыз. Менә андый кешеләрнең хәле, байлыгы да бар, но ялгызлык. Кемгә кирәк ул хәзер? Беркемгә кирәк түгел. Бик манашар күренеш. Алла каршында моның галәмәте өчен адәм баласы бик авыр җавап бирәсе бар. Менә шуңа күрә Алла Тәгалә, я Раббым, безнең тормышыбызда ишләребез белән, күплек белән аралашып, мөселман өммәтләре булып, исламда хөрмәтле өммәт булып яшәргә насыйп итсен, я Раббым. Менә шундый кешеләргә хәйр дуа, шундый кешеләргә Алла бирсә, Алланың рәхмәте, мәгъфирәте булар. Амин, шулай булсын. Алдагы сорау, хәзрәт, чәчләрне һәм тырнакларны хаҗ һәм гомрәдә генә кылырга ярый дип ишеткәнем бар. Моны ничек аңларга икән? Ну, бу сорау ничектер чәчне без гомрәдә, хаҗда гына түгел, монда да кыскартабыз инде. Ягъни без инде чәчне алмыйчы булмый инде, тәртипкә куймыйчы булмый, тырнакларында ике атна бер булса да, атна кичләрдә инде менә шулай итеп инде җомгага каршырак без паклап, чистартып, үзебезне гусулланып, җомгага шайтып әзерлейбез инде. Ул безнең мөселманның бер матур әдәбе, җомга бәйрәме хөрмәтенә җомганы Алла Тәгалә дә олылады, Пәйгамбәрimiz дә зурлагыз диде. Ул бәйрәм бит инде, ике гаиттән дә үстен булган бәйрәмнәр. Инде кеше инде әгәр дә хаҗда булса, гомрәдә булса, әгәр ул ихрамда булса, ул вакытта инде ихрамдан да тырнак та кисәргә ярамый, чәч алырга ярамый, ихрамнан чыкканча кадәр. Менә шуңа күрә дә монда инде фақат мәсьәлә тора, тырнакны кисү безнең сөннәттән, чәчләребезне тәртипкә кую сөннәтләрдән. Шуңа күрә буларны бик тә безнең паклык, чисталык йөзеннән инде. Ислам дине чисталык дине. Шуңа күрә Пәйгамбәрimiz дә әйтте: "Әл-исламу назиф фатаназафу", ислам дине чиста дин, паклык дине. Үзегезне паклагыз. "Ла ядхулул җанната илля назифун", җәннәткә кирмәс ди. Фақат үзен паклаган, пак булган кеше генә җәннәткә керер диде. Менә без бөтен яктан чиста булырга кирәк. Безгә чисталыкны җомга көннәргә каршы. Менә шулай итеп үзебезне гусулланып, чиста киемнәр әзерләп, яхшы эштәге киемнәрне алмаштырып, нәшә җомга көнне җомгага барырга кирәк инде. Җомга көннең фазилаты шунда. Алла бирсә, Алла Тәгалә безнең мөселманлыгыбызны югары итеп күтәрә. Чөнки синең киемең эштән дә чиста, тыштан да чиста, тырнакларың алынган, чәчләрең матур итеп тәртипкә куелган, тәнеңне гусулландырып чистарткансың. Менә бу кеше Алланың бик мәгъфирәтенә, гафуына ирешә, һәм гөнаһлары гафу ителә, Алла бирсә. Киселгән чәчләрне, тырнакларны кая куярга? Киселгән чәчләр, тырнакларны инде теләсә кая ыргытырга ярамый.
Чөнки менә шул мәсьәләләрдә безнең элекке әби бабайлар да сөйли иде. Ул инде исламда да шулай танылганча инде. Чөнки төрле зәхмәт, авырулар шул тырнак, шәш белән килә торган була адәм баласына. Менә шушы зәхмәтләр, авырулар, җин зәхмәтләре дә менә шул пәйгамбәребезне дә шулай итеп әйтик инде шушындый зәхмәт, авырулар белән шәшен алып, шушылай итеп шир салырга тырышканнар инде. Менә шуңа күрә дә безгә мондый шәш тырнакларны инде без гомуми бер пакетка салып инде әйтик аларны бүгенге көн әгәр дә күмәргә мөмкинче булса җәй көне күмәбез, әгәр дә инде әйтик инде ягырга булса ягырга да кайберләр әйтә инде андый бик ярап бетми дигәндә дә, ну ярап бетмәсә инде аны кадәр гаиб ителми. Чөнки андый нәрсә ул бер шүплеккә дә салынса да бер капчыкка әйтик пакетка салып андый нәрсә гаиб ителми. Чөнки ул безнең өчен менә шул ачык җирдә ризыкка кермәсен, әйтик иләрбездә шәш тырнаклар ятмасын. Менә чөнки и тормышында бөтен яктан чиста булырга кирәк. Менә шушыны без һәр балаларыбызга да өйрәтәбез. Әйтик шәш тырнакларыгызны, что ягъни кая булсагыз да ята күрмәсен, чөнки аңар җин зәхмәте дә керә, авырулар да керү мөмкин. Кешенең баш катыргыч шундый серле авыруларга дучар булу мөмкин. Шуның өчен дә менә шул шәш тырнакны чиста итеп җыеп, ягъни тинәп, аны ташларга кирәк, я күмәргә кирәк. Шулай дип аңлатабыз инде. Инде ни кызганыч бүгенге тапшыруны шулай вакыты чыкты. Бүген монда килгәнегез өчен, менә безнең тамашачыларыбыз сорауларына җавап кайтарганыгыз өчен сезгә Аллаһның рәхмәте ва баракаты булсын. Хәзрәт саубулашабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Ва алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Тагын әле күрешүләр алда насыйп булсын. Амин я раб. Барчабызга килешеп ташлай. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, эфирда Имамнан Сырык дигән тапшыру иде. Әлбәттә, әле килгән сорауларыгыз калды. Аларны киләсе тапшыруларда юлларбыз. Әгәр дә шундый сораулар булса, аларны безгә юллагыз. Я Лобачевского 6, я инде Хузур ТВ @huzur.ru дигән электрон адреска. Иншалла шушында менә казыларыбыз белән, мөгаллимнәребез белән җавап кайтарырга тырышырбыз. Бүгенгә сезнең белән саубуллашабыз, исегезгә төшерәбез. Бүген бездә кунакта Яшел Үзән районының мөхтәсибе, шулай ук инде Төньяк Көнбатыш казые да Абдулхамид хәзрәт Зиннатуллин иде. Алдагы очрашуларга кадәр генә ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Аллаһ Тәгаләнең сәламе, рәхмәте ва баракаты барчабызга да ирешсә иде.